Татар халык әкияте. Саран белән Юмарт. Бұрын заманда қарға қазнашы, қызғын азаншы болып тұрған шағында болған икенди бір Саран белән Юмарт. Күннәрдән бір күнне бұлар юлға шыққаннарды. Кеш булғаш, бір жерге ашарға отырғаннар. Саран әйткән Юмартқа: «Минем қапшықның аузы шешілмей. Синең ризыкларыңны гына ашап тұрыйк әле» деген. «Ярый, ашасак ашыйк» деген Юмарт. Ашаганнар Юмарты азыгын. Бір күн ашаганнар бұлар Юмарт азыгын, 2 күн ашаганнар, 3-ші күнне аның азыгы біткен. Кеш булгаш, Саран Юмартның йокыга киткәнен саклап кына ятканда, тұрып качкан. Юмарт йокысыннан тұрса, Саран юк. Юмарт аптырап калмаган. Үзенә бір юл белән киткән. Бара торгач, Юмарт бір йортка килеп җиткән. Йортка керсә, анда бір кем юк ди. Өстәл өстендә ярты калач кына ята ди. Юмарт шул калачтан бір телем генә кисеп ашаган да, бу өйнең иясе бардыр әле дип, сәке астына кирип яткан ди. Бір вакытны бу өйгә аю, төлке, тышкан килеп кергәннәр ди. Тышкан иптәшләренә әйткән: «Минем миш башында бір шүлмәк көмешем бар иде. Миш башыннан сикереп төшкәндә, ул шылтырт итеп кала торган иде» дигән. Аю әйткән: «Минем казылмалы кара юл буенда ат башыдай алтыным бар иде. Аны берәү казып караган, аз гына төшеп җитмәгән» дигән. Төлке әйткән: «Минем дә казылмалы кара юл янында куй башыдай көмешем бар иде. Аны кемдер казып караган, аз гына төшеп җитмәгән» дигән. Аю, төлке, тышкан бу өйдә төн кунып, иртә белән тагын чыгып киткәннәр. Булар чыгып киткәч, Юмарт миш башыннан караган икән дә, анда бір шүлмәк көмеш утырады. Алган бу моны. Аннан киткән казылмалы кара юл белән. Казылмалы юл буендагы ат башыдай алтынны да казып алган. Біраз киткәч, тагын бір казыла башлаган җир күргән. Казып караса, монысында куй башыдай көмеш ятады. Аны да алган. Юмарт бара торгач, бір урманга барып кергән. Урман эченнән барганда, бір юан имән төбендә тапталган урын күргән бу. «Туктале» дигән. «Агач башына менеп утырыйм әле, нәрсә булыр икән» дигән. Шулай дигән дә, агач башына менеп утырган. Кич булып кояш байыгач, имән төбенә пәри җеннәр җыела башлаган. Бай тагысы җыелгач, җеннәр башлыгы уртага килеп утырган да әйткән: «Сукыр җен кайда?» дигән. Сукыр җен килеп җитмәгән икән, аны алып килергә дип 2 җенне җибәргән. Тегеләр барып, сукыр җенне бик хөрмәтләп күтәреп алып килгәннәр. Әлеге җеннәр башлыгы бу сукыр җеннән сораган: «Син нигә соңга калдың?» дигән. Сукыр җен турып әйткән: «Минем кичегүемнең сәбәбе бар» дигән. «Мин бер хан кызын сихерләп утырдым. Аны инде миннән башка бер кем дә дәвалый алмас» дигән. «Шулай да, ничек дәвалыйсың? Сөйләп бир» дигән җеннәрнең олысы. Сукыр җен әйткән: «Ул ханның» дигән, 3 ел буена кысыр йөргән бер кара сыеры бар. Әгәр хан шул сыерын суеп, ите белән шәһәр халкын сыйласа, бу кыз һичшиксез сауыгыр» дигән. Таң атуга җеннәр тагын таралып беткәннәр. Юмарт туп-туры әлеге хан шәһәренә киткән. Барып җиткәч, шәһәр читендәге бір ялгыз йортка кергән. Исәнлек саулык сорашкач: «Я, хуҗа, сезнең шәһәрдә нинди яңалыклар бар?» дип сораган. «Яңалык шул» дигән йорт хуҗасы:
Безнең ханның кызы бик нык авырып китте. Аның авыруына дару тапкан кешегә хан үзенең ханлыгын да, кызын да бирергә булды дигән. Ярый дигән Юмарт. Мин хан янына барып карыйм әле дигән. Барган бу сарайга. Сарай сакчыларына үзенең давалаучы икәнен әйтеп, хан янына керергә рөхсәт сораган. Хан бу кешене сарайга кертергә кушкан. Кергәннән соң Юмарт үзенең китабын караган була икән. Китабына карап торганнан соң әйткән бу: Синең көтүеңдә 3 ел кысыр калган бер кара сыерың булыр. Шул сыерны суеп, шәһәр халкын ашатып эчертсәң, кызың терелер дигән. Хан моңа риза булып, нәкъ Юмарт әйткәнчә эшләгән. Күп тә узмаган, берничә көннән соң ханның кызы терелгән. Хан Юмартка үзенең кызын да, ханлыгын да биргән. Көннәрдән бер көнне әлеге саран шушы шәһәргә килеп чыккан. Юмарт янына кереп, аннан ничек хан булуы, ничек патша кызына өйләнүе турында сораша башлаган. Юмарт моңа башыннан кичергәннәрнең барысын да бәйнә-бәйнә сөйләп биргән. Саран моның булай тиз баюына бик кызыккан. Ул да чыгып киткән, киекләр торган йортны эзләп, барып кергән бу әлеге йорт эченә. Барып керсә, өстәлдә баягыча ярты калач ята ди. Саран ул калачны алган да үзенең капчыгына салган. Аннары Юмарт әйтүенчә сәке астына кирип яткан. Бер вакытны кайтып кергән иң беренче булып тычкан, аннан соң кайтып кергән төлке, аннан соң аю кайтып кергән лап-лап басып. Карасалар, өстәлдә калач юк. Киекләргә шик төшкән. Мөгаен, монда кемдә булса берәү кергән булыр дигән төлке. Аю тычканга әйткән: "Эзләп каралы. Кем бар икән монда?" дигән. Тычкан мич башына караган, анда һич кем күренмәгән. Аю әйткән: "Сәке астына да кирип кара" дигән. Тычкан сәке астына кирип киткән дә сараны тартып чыгарган. Тычкан саранның өстенә сикергән, төлке битен тырнап йырткан, аю моны сугып йыккан. Шулай итеп, саран үзенең саранлыгы аркасында хур булган, байымаганда, артмаганда ди.